Российский округунан бүгін міне Қазанға келіп түштік. Шақыру бойынша Қазан шәһәрінде қонақтамыз. Bizde soğuklarımızda da Қазан bizne bir жылы қаршы алды. Погодалар әйді. Орында біздің бүгін 47 милли шора ағзасы қатнаша, шоңа көре өзіміздің ішімізді башлап жетері аламыз, бұл орын бар. Шол вақытта мен әрбіріңіз қаршымда әйтесім келеді. Күн тұрын жеткеріге ол бірінші сұрау бүтін дүние татар конгрессінің милли шора отырышы енді. Аннары татар халқы өсіші стратегиясы мәселелер турында сөйлеуші, бүтін дүние татарының 2019 жылға іш планын қабыл ету, шығышлар һәм түрлілер. Әгер де сіз тағын тақдимлер болса, мұнда президиумға жіберге бола. Мен ең бірінші сұрағы етімінде регламентті қарарға шығыш жасаушылар 5-7 минут қына боларға тиеш. Шоңа көрі мен өзіміздің іші башлап жібергенде Milli Şura ағзаларына мен иқтибар сұрар едім һәм әйтәсім керек, кім менә шушы отырышны башлап җибәргән һәм шушы повестка белән регламентка риза, кулларыгызны күтәреп үзегезнең тавыш бирүне сорар идем. Кем риза? Безнең шушы чыгышымда булган чит илдәге татарышмалар белән бәйле булган чаралар турында әйтеп узасым килә. Мәгълүм ки, татар халкының 3/4 өлеше Татарстаннан читтә яши. Иң мөһиме Татарстанның бу юнәлештәге эшчәнлеген читтә яшәүче милләттәшләребез бик канәгатьләнеп кабул итә. Чит төбәкләрдә үткән һәр бер чарада милләттәшләребезнең актив катнашулары моны раслап тора. Чит илләрдә гомер итүче татарларның Татарстан белән тыгыз элемтәләре корылды. Нәфайдадан игътибар итәрсез, бүгенге көндә безнең 145 оешма, 45 чит илдә. Bütün Dünya Kongresi içinde Россия vatandaşlarının Bütün Dünya Koordinasiya Sovetı aşa il delegatsiyalar safına katılan çet illerinin 17 Tatar İçtimai Cemiyeti'nin vekilleri katnaştı. Bu indi zor örnek, siz anla Moskva meşaralarından da görüp beyler bitiresiz. Şular benim ayrım vatandaşlar bilen işendik bugün Tatarstan'da dolu bir sistema var bizde. Şular arasında en uç işlep kelgen milli uyuşmalarını men Belarusya, Kazakistan, Kırgızstan, Özbekistan, Litva, Finlandiya, Türkiye, Belgiya, Polşa, Amerika, Kanada, Avstraliya һәм башка илләрдәге татар иҗтимагый оешмалары. Чит илләрдәге милләттәшләребез тормышына Татарстан җитәкчелеге тарафыннан да игътибар зур. Татарстан президенты кайсы гына илгә бармасын, анда яшәүче милләттәшләр белән очрашмыйча калмый. Һәм менә быел узган очрашулар безнең Женева шәһәре Швейцариядә, Анкара шәһәренең Türkiye'nin Ankara şəhəri, Qazaxstanın Astana şəhəri, Qırğızstanın Bişkek şəhərində, Qazaxstanın Uralsk şəhərində, Özbekistanın Taşkent şəhərində, Kötən Türkiyənin Böyük Britaniyanın London şəhərində, həminə 3 dekabr olacaq Finlandiyanın Helsinki'də Tatarstan prezidenti Rüstəm Respublikanov tatarışmaları bilan qatnaşar һәм men şuшы bugün sizga mana şuшы ishda aktiv qatnashuvimiz һәм birinchi şaltıratı bilen şuшы очрашуларны bir сүзсез югары дәрәҗәдә үткәргәнегез өчен аерым рәхмәтләрне белдерәсем килә. Bütün Dünya Tatar Kongresi'nin 2018 yıl iş planında урын алган барлык чаралар да диярлек үз вакытында оешкан төстә матур итеп үткәрелде һәм ел әйләнәсендә без Казанда гына түгел, Россиянең төрле төбәкләрендә әледән-әле очрашып тордык. Ағымдағы елның февраль айында һәм март айы башында біз сезнең белән федераль округларда татар милли мәдәни оешмалары җитәкчеләре һәм актив әгъзаларының очрашуларын үткәрдек. Һәр округта югары дәрәҗәдә һәм оешкан төстә узган әлеге очрашуларны үткәрүдә үзләренә зур өлеш керткән Хабаровск краендагы, Новосибирск, Чиләбе, Ульян, Әстерхан өлкәләрендәге, Мәскәү һәм Санкт-Петербург шәһәрләрендәге милли оешмаларыбызга, Татарстан Республикасының Санкт-Петербург шәһәре һәм Ленинград өлкәсендәге даими вәкиллегенә, шулай ук очрашуларда актив катнашкан барлык оешмаларыбыз вәкилләренә рәхмәтләребезне җиткерәбез. Хәерле көн. Бик без монда куанып, шатланып килдек. Бүген күп кеше чыгышларын менә бик игътибар итеп карадык. Шулай күп безнең менә председательләр автономияларда, алар җанып, пешеп
менә иши күңелдән җырлыйлар да. Шуңар бүген бик без гөрелләнеп, бик шатланып, бик зур кайгы белән моннан китәбез. Бик яхшы безгә бик мондый организация үзе бик шады, чыгышлар бик шады. Менә бу стратегия турында менә нинди генә мин күп нәрсәләрне менә без ул вопрос белән күптән шөгырьләнәбез. Без уртак фикер дигән чыраш ясадык. Но несмотря на это, менә бүген мин бик жаңа фикерләр ишеттем. Шул фикерләрне без инде хәзер җыеп, нитеп, безнең коллективның штаб татар Мәскәүдә җыеп, шулар белән уже обсуждать итеп, шуларга сөйләйбез. Данис Фанисовичта әйткәнчә, Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургалиулы Миңнеханов кайсы гына илгә һәм төбәккә бармасын, анда яшәүче милләттәшләребез белән очрашырга, аларның уңышлары белән дә, аларны борчыган мәсьәләләр белән дә танышырга тырыша. Агымдагы елда мондый очрашулар Чиләбе өлкәсенең Магнитогорск шәһәре һәм Томск өлкәсе татарлары белән узды. Очрашуларны оештыруда үзләреннән зур өлеш керткән әлеге төбәкләрдәге милли оешмаларыбызга зур рәхмәт. Конгрессның еллык планнарында урын алган чараларның күбесе район һәм төбәк дәрәҗәсендә узучы чаралар. Шул ук вакытта төрле грантларда катнашып, иганәчеләр табып, төбәк-ара, бөтен Россия һәм хәтта халыкара дәрәҗәдә милли мәдәни чаралар үткәрүче оешмаларыбыз да юк түгел. Һәрбер округта күренә инде шулай бит, менә Төньяк-Көнбатышта 5 оешма, шунда татарча диктантны 42 кеше язган. Һәм әлбәттә бу 5 оешманың күбесе Санкт-Петербург шәһәрендә урнашкан. Шулай ук Үзәк федераль округ буенча да 18 яшьләр оешмасы бар, аның 14-е Мәскәүдә. 14-е Мәскәүдә һәм минемчә бу саннар буенча күренә зур потенциал бар төбәкләрдә. Әгәр дә сезнең оешмагыз бар икән, олылар оешмасы, әгәр дә төбәктә яшьләр оешмасы юк икән, һич югы үз канатыгыз астында шушы юнәлеш буенча җаваплы кеше булсын. Чөнки без аның белән элемтәгә кереп, үзләре ниндидер чара оештырмаса да, безнең дөнья белән уздырылган, төбәк-ара уздырылган акция чараларда алар катнашыр иде. Без аның бөтен технологияларын аларга аңлатып бирер идек. Безнең бөтен диярлек чаралар, проектлар, алар франшиза кебек бара, ләкин бушта. Сезгә кайнар сәламнәр Белоруссиядән яшәгән татарлар, башкортлар исеменнән күп иттереп сәлам җибәрәбез. Бүгенге көндә бу Белоруссиядә 2009 елдагы язмалар буенча 7016 татар яши. Әмма 20-нче гасыр башында алар бик күп булганнар, 20 меңнән дә артык булганнар. Менә 2009 елдагы язмалар буенча Кызганычка каршы 7016. 600-дән артык башкорт милләте яши. Белоруссиядә татарлар берләшкән 5 зур оешма оештырылган. Бу татар мәдәни үзәге Гродно шәһәрендә эшләп килә. Гродно шәһәрендәге татар-башкорт мәдәни мирасының бүлеге дуслык эшләп килә. Республика дини оешмасы бар. Шуннан соң мөселманнарның рухи оешмасы бар. Татарларга тарихка килсәк, татарлар Беларусь җирлегендә 14-нче гасырдан бирле яшиләр. Аларны Литваның бөек князы Гедимин, Кейстут һәм Ольгерт Алтын Урда вакытында хезмәткә алганнар. Татарлар яңа ватанда илнең фидакар сакчылары булганнар. Biz әйтәбез инде, бүгенге безнең 367 җәмгыять оешмалары конгресс составында күп кенә вакытта безгә чыгалар, без карыйбыз, кайберләрне кире кагабыз, кире кайтарабыз, кайберләрен кабул итәбез, чөнки безнең өчен бу мөһим, булай гына теге карап түгел, без ошамый дип безнең зур оештыру группасы, аналитиклар, бөтен нәрсә һәм менә бүгенге милли шура әгъзаларына мин тәкъдим итер идем 4 оешманы үзебезнең конгресс составына кабул итәргә. Шуларны игълан итеп чыгам. Безнең әйтәм бит оештыру группасына карады. Шуңа күрә алар бу 4 оешманы закон буенча, эшләре буенча, авторитетлары буенча, тарихы буенча бөтен дөнья татар конгрессына
qabul итәргә дип безгә тәкъдим ясадылар. Шуңа күрә минем сезнең фикерегезне беләсем килә. Менә 4 оешма Ярослав өлкәсе төбәк татар милли мәдәни мөхтәрияте иҗтимагый оешмасы беренчесе, икенчесе Мәскәү шәһәрендәге Татар штабы милли үсеш үзәге төбәк иҗтимагый оешмасы, üçüncüsü Avropa Tatarları Alyansı, Халыкара ассоциация һәм дүртенчесе Окситония һәм Татария, Француз Татар ассоциациясе. Шуңа күрә алар барысы билгеле, эшлиле, тәкъдимнәр, фикерләр бармы? Әгәр дә булса, әйтегез, булмаса, мин исәп буенча дүртесен дә список белән бергә куеп, тавышыбызны сорарым. Тавышка куябыз, әйме? Шуңа күрә, хөрмәтле şahslar, milli şura a'zolari agar da bir gina taqdim qabul etdi, 4 bu ijtimoiy uyushmani butun dunyo tatar kongressini qabul etilgan deb, shunga ko'ra shuning bo'yicha sizga tovush berishingizni so'rayman. Kim rizo? Bizga rahmat. Qarshi betaraflar birdan qabul etildi. Bu uyushma yetakchilarini ham xalqimizni tabriklaymiz. Menimcha bu bizga tog'ida zo'r boylik berir, xalq boyligi, chunki biz birga ishlab, birga anglab, qo'lga qo'l tushib qolaversa olg'a boramiz. Biz milliy tatar вопрослары белән, национальный вопрослары белән biz Мәскәүдә 21 ел эшләйбез. Biz штаб татар Мәскәүләре. Biz гел монда конгресска киләбез, но без киләдерек бүгенге көнгә киңне кунак булып, значит, чакыру буенча, но менә бүген безне конгресс үзенең составына алды. Бу безнең, значит, яшьләргә, безнең организациягә, безнең бүгенге көндә 2000 активист бар. Менә шуларга безгә бик зур шат, без моңар бик куанып, бу безгә бу ищуданыграк дәрт киш бирергә тиеш эшләргә. Biz менә бөтен дөнья татар конгрессы соңгы вакытта үзенең эшчәнлеген арттырды һәм яңалыкларны даими куеп барга һәм яңалык куеп барга тырышабыз. Һәм менә бу 11 айга без рейтинг ясадык бөтен дөнья татар конгрессы сайтына һәм иң күп, иң төгәл яңалыклар бирүчеләр арасында Мәскәү алдыңлар рәтендә ул йолдыз алды. Алардан менә 200дән артык яңалык куелган ел дәвамында. Буларның активлыгы менә алар соңгы вакытта Мәскәүнең татар штабы соңгы вакытта бигрәк активлык күрсәтә. Ике телдә дә чара уздыралар да, ике телдә дә яңалыкларын фоторәсемнәре белән безгә җибәрәләр. Һәм әлбәттә инде үз вакытында һәм төгәл итеп алар конгресс сайтында урын ала киләләр. Менә шундый актив регионнар күбрәк булсын инде. Активлар арасында бар әлбәттә Татарстан, алардан күп яңалык куелган бар Чиләбе өлкәсе, шулай ук Самара, Ульян. Менә яңалыклар төгәл булсын иде, тиз булсын иде, оператив булсын иде. Безгә бердәм татар матбугат кырын булдыру максат итеп куйдык без үзебезгә һәм киләчәктә Алла бирсә бу тормышка ашыр дип уйлыйбыз. Әлбәттә бу эшне башкару без үзебез генә башкарып чыга алмыйбыз. Менә дөнья буйлап, Россия буйлап сибелгән татарларыбыз бергә булырга кирәк, бердәм булырга кирәк һәм алардан яхшы, матур, файдалы мәгълүматлар көтеп калабыз. Hadi bu fakat şirketlerde şiva, hem bizim programda efirinin sıfırlarını festival falan şunda şiva. Bizim tüm maksat gelecekte bu kanalını Sputnik'a koyuyoruz, birincisi. İkincisi bu kanalını hazır internette koyup bula, onun saytı var. Şayan TV degen sayt, shayantv.ru. Bu saytını açıyorsunuz, şunda birer vakitte koyup bula bu kanalını. Kanalda bütün topçularının arxivida var, kerizda saqlanib, shunga ko'ra butun programmani qora kelib qaytib bo'ladi. Ana endi oldi soatdagi bizning ishlaydigan programmalar bor. Tatar tilida tarjima etilgan multfilmlar bor. Ham turli yoshlar uchun, yosh bolalar uchun programmalarni, hatto tatar tiliga o'rgatib turgan programmalar bor. Munda Qozonga kelib, eng birinchi ul do'stlar bilan uchrashuv, jamiyat ishi do'stlari bilan, ondan so'ng yangi do'stlar bilan tanishuv. Bütün biz birga ko'rishib, сөйләшеп, tajriba bilan olishib ketgach, ruhlar ko'tarib ketadi. Men qo'ytqach ularning turli motor fikrlarini o'zimizning ishda qo'llanishga tirisham. Bu uchrashuvlarda men yaxshigina fikrlar ko'rdim. Bunda bizning Rossiyadan kelganlarda, boshqa illardan kelgan iптәшләрдә o'zlarining tajribalari bilan ko'rishdi, сөйләштеләр, сөйләделәр. Менә шуларны тыңлап утырдык. Һәм үзебез, бүтенебез бергә кичәгенәк тә бүгендә стратегия турында сөйләштек. Татар үсешенең стратегиясе бик мөһим сорау. Анда бик күп сораулар бар әле. Улар турында без эшләй башладык һәм эшләячәкбез һәм үзебезнең фикерләрне тагында конгресска җибәрәчәкбез. Dünya Tatар Kongresi Tüberkâ Bölge Reisler isiminde
Bilgiler var yolu değil mi? İlk yıllarda neler çıkardı? Tatar halkı yaşasın diye tırışıp, gidip işlide, yol bu diyarlarını yaratmıyor kardeşim. İnanın diyarlarını yaratmıyor. Nomin bar uzunmetin işler bulup olarak çıktım alamda. Bunlar diyor, kiler bana bölgeler, bana motor gibi buldu. Alırız, çıkardım bundan. Motor itip, işli, bizni bir yetkiletip durar, motor itip. Rahmat şunday bolğanın için. Buna bizi tübanka mı çeşekleri? Buna bizde tüban şahıda yazar, kolpak teşhis, buna kolpak, mundi kolpak da alalım. Eyvallah. Onlar indi diye arin burşerleri yumuşak kızları yabanısın hali. Arin burşerleri bana bakın işte kataklarına bir yarım. Bugün de bunu sizge bütün büyüklerimden aşağı. Зур рахмат айтасым келе Василь Гаязовичка, Ринат Зеннурочка. Менә алар бүген оештырган кич чара инде бик содержательный, бик идеологический, бик шундый күренекле, яхшы безгә импульс бирә торган очрашу булды бүген. Менә без зур аларга рәхмәт, безгә доверие биргән өчен, безне үзенең конгресска алып инде. Без 21 ел монда кунак булып киләдек, ә хәзер инде бүгенге көннән без монда полный участник татарского конгресса дип в будущем килергә исәп.